Hayırlı erте, hürmetli коллегалар, біз шираттағы матбуғат конференциясын башлап жіберебіз. Хаманың темасы Россиядағы милли саясатке бағышлана. Біздің бүгінгі спикер Россия Федерациясы Дәулет Думасы депутаты, Милләтләр эшләре буенча комитет рәисе, бірінші урынбасары, Татар Федераль милли мәдәни автономиясы советы рәисе Илдар Ирекулы Гыйлметдинов. Хайырлы ертеләр. Илдар Ирекулович, милли саясатке кагылышлы федераль законнардағы үзгәрешләр хакында кыскача гына сөйләп узсагыз иде. Рәхмәт, мин хайырлы көн. Мин беренчедән нинди фикерне әйтәсем килә. Безнең илебез өчен милли мәсьәләләр, милләтара мәсьәләләр нык әһәмиятле. Безнең кебек күп милләтле илләр, алар бик сирәк. Бу бер яктан үзенә күрә бер дәүләт алдында да, шушы дәүләттә яшәгән халыклар алдында да зур бурычлар куя, матур иттереп, тыныч итеп, бердәм булып яшәр өчен. Икенче яктан, әлбәттә, бу безнең зур байлыгыбызда. Күп теллек, күп төрле гореф-гадәтләр, һәм инде кайсы илебезнең кайсы пишмагына барсаң да, һәр вакыттан да кызык. Ул теге гореф-гадәтләр булсынмы, ул ниндидер табигать булсынмы, ул шулай безнең халыкларыбызның бай тарихы булсынмы ул. Шуңа күрә менә без бит хәзер әйтәбез инде күбрәк безнең халык хәзер читкә чыгарга мөмкинчелек булмагач ил эчендә йөри дип. Үзебезнең илебез эчендә әлбәттә алар нык кызыксыналар. Һәрбер җиргә барган җиргә кызыксынасың бит инде анда. Сезнең нинди гореф-гадәтләрегез бар, сезнең нинди кухнягыз бар, сезнең анда нинди кызыклы милли чараларыгыз бар дип. Минемчә, менә шушындый безнең күп милләтле булуыбыз, тагын бер тапкыр әйтәм, ул безнең байлыгыбыз, ул безнең киләчәгебез, ул безнең шулай ук бер яктан менә экономикабызны үстерүдә дә үзенең өлешен кертә торган юнәлешебез дип әйтәсем килә. Шуңа күрә безгә бу байлыкны сакларга, арттырырга һәм инде безнең киләчәк буынга җиткерергә дигән фикерне баштан ук әйтәсем килә. Biz әйтәбез, безнең илебездә 93 милләт яши, без сөйләшәбез 277 телдә һәм диалектта дип. Бу да шулай ук зур байлык һәм безгә бу зур байлыкны тагын бер тапкыр әйтәм, сакларга кирәк. Нәрсә эшләнгән безнең бу юнәлештә милләтара дуслыкны, милләтара мөнәсәбәтләрне ныгытуда, аларны саклауда. Иң беренче чиратта без федераль югарылыкта үзебезнең коллегаларыбыз белән менә төрле стратегик документларны кабул итәргә тырыштык соңгы елларда. Соңгы елларда бигрәк тә бу эш теге ныклы рәвештә дип юнәлешләр рәвештә алып барылды. Беренчедән безнең стратегик документыбыз бар. Бу стратегик документ нигезендә безнең бөтен эш кырыла, милләтара стратегик документ. Шулай ук безнең шуңа нигезләнеп дәүләт программасы хасил булды. Без төзелде безнең федераль агентство милләтләр эше буенча. Безнең президент советы каршында бар шушы милләтара мөнәсәбәтләрне карый торган совет, аның җитәкчесе илнең президенты. Мин дә шулай ук менә шушы советның әгъзасы булып торам. Безнең җәмәгать оешмаларының бар мөмкинчелеге ил җитәкчесе алдында шушы үзебезне борчыган милләтара мәсьәләләрне куярга, һәм аларның чишелешен эзләргә. Чөнки һәрбер совет утырышыннан соң ил җитәкчесенең карарлары кабул ителә. Һәм ул карарлар нигезендә, бурычлары нигезендә инде бөтен регионнар да эшли, җәмәгать оешмалары да хәрәкәтләнә һәм төрле чаралар кабул ителә дип әйтәсем килә. Менә мисал өчен 2нче елга исән-сау булсак, безнең планда шушы президент советында каралган иде, игълан итәргә бөтен Россия күләмендә шушы безнең төрле халыкларыбызның народных промыслов һәм үзебезнең русча әйтәм инде сохранение народных промыслов и
сохранение нематериального культурного наследия народов России. Бу шулай ук бик әһәмиятле тема. Безгә халык иҗатын сакларга кирәк, халыкның тел иҗатын. Ул бер һәрбер халыкта бар. Татарда да, руста да, чувашта да, марида да, якутта да, төрле эпослар, төрле кызыклы мәгълүматлар, аларны менә саклап, аларны алга таба да безнең киләчәк буынга җиткерүдә әле эшлисе эшләр бар. Менә уйлыйм шушы елда шуңа багышланыр. Әле аңа карары юк аның буенча, ләкин без Советта шушы теманы күтәргән идек һәм президент безне яклап чыкты. Ул теманы без әзер бу теманы бер елны шушындый темаларга багышланган дигән фикерен әйтте. Менә һәм шулай ук без сез беләсез яңа указ булды. Безнең тәкъдим нигезендә безнең бар Россия күләмендә төзелгән Халыклар Ассамблеясы, Россия Халыклар Ассамблеясы аңа биреләчәк статус, дәүләт статусы дигән. Сез беләсез, безнең кайбер җәмәгать оешмалары шундый статус алалар, дәүләт җәмәгать оешмасы дип, государственная общественная организация дип. Бу әлбәттә мөмкинчелек бирәчәк, шундый зур bütün төрле милләтләрне берләштергән ил күләмендә җәмәгать оешмасына дәүләт тарафыннан ярдәмне тагында күбрәк итеп алырга, һәм финанс ягыннан да, һәм әлбәттә инде аның филиаллары һәрбер регионда булачак, һәм инде шушындый статуста булуы шушы оешмаларны җитәкләүгә төрле регионнарның җитәкчеләрен дә тартачак, һәм шунлыктан чыгып игътибар төрле җәмәгать оешмаларына, милли оешмаларга, милләтара оешмаларга зур күбрәк булачак дигән фикерне әйтәсем килә. Мисал иттереп әйтәсем килә Татарстанны, менә сез беләсез, бездә шушындый ассамблеяның, милләтара ассамблеяның җитәкчесе итеп безнең Фәрит Хаҗи Мөхәммәтшин тора. Бу әлбәттә инде шушы оешмага статуста бирә, аның җитәкче булуы, күбрәк мөмкинчелекләр дә бирә, дәүләт тарафыннан ярдәмне дә күбрәк күрсәтү бар, сез аны күреп торасыз. Халыклар йортлары безнең һәрбер күп кенә районнарда хасил булдылар. Шушы безнең төрле милләтләргә ярдәм йөзеннән, аларга ярдәм итү йөзеннән. Гомумән әйтәсем килә, менә шушындый системалы рәвештә милләтара мәсьәләләргә игътибар итү һәм шушындый федераль үзәктә дә системалы чаралар күрү, программа, стратегия, президент каршында совет, шушындый Халыклар Ассамблеясының булуы, булар барысы да шушындый система әлбәттә булырга тиеш регионнарда да. Менә Татарстандан да ул шулай ук бар дәүләт программалары, бар халыклар йорты, дуслык йорты, бар ассамблея, бар аның үзенең эш программасы. Һәм шулай ук әлбәттә шушыларны тормышка ашыручы җәмәгать оешмалары, милли автономиялар. Менә соңгы вакытта шушы милли автономиялар статусында булган җәмәгать оешмаларына игътибарны без дә арттырырга тырышабыз. Шунлыктан чыгып, эшче группа төзелде. Без шушы федераль законны камилләштерү өстендә эшлибез. Ничек итеп шушы федераль законны хәзер өстәмәләр, төзәтмәләр кертеп, ничек итеп аларга дәүләт тарафыннан ярдәмне арттыруны карыйбыз. Сез беләсез, узган елдан, мисал өчен милли дәүләт программасында безнең федераль милләтләр эше буенча агентство алып бара торган дәүләт программасында беренче тапкыр федераль автономияларга һәм федераль югарылыктагы булган башка төрле җәмәгать оешмаларына, милли җәмәгать оешмаларына субсидия каралды. Менә узган ел 85 миллион сумындагы акча, грантлар формасында, субсидиялар формасында 20дән артык оешмага бирелгән булса, быел инде ул 100 миллионга кадәр күтәрелде, ләкин ул субсидияга аны алырга теләк белдерүчеләрнең дә саны артты, 40тан артык. Без инде киләчәктә, әгәр дә бу эш уңай дип табыла икән, бергәләп, шушы агентство белән бергәләп,
шушы субсидияларын арттыру юнәлешенә дә эшләячәкбез. Бу күрсәтә дәүләтнең игътибары, алар үткәргән чараларга игътибар итәргә кирәк. Менә бездә Татар федераль милли мәдәни автономиясе узган ел 6 миллион артык сум акча алып, шушы күп кенә чаралар уздырдык. Бу чараларга безнең 20дән артык региональ оешмалар тартылды. Аларда булган конкрет чараларга да ярдәм итәргә мөмкинчелек булды. Менә бу дәүләтнең теге ниндидер методик күрсәтмәләр генә түгел, ниндидер сүз белән генә ярдәме түгел, чынлап та алар шушы милли мәдәни автономияларны үзләренең ярдәмчесе итеп тоялар һәм аларга ярдәм итү юлларын эзлиләр дигән фикерне әйтәсем килә. Шушындый ук мөмкинчелек булырга тиеш регионнарда да. Һәм регионнарда үзләре дә шушындый программалар аркылы, грантлар, субсидиялар аркылы регионнарда булган региональ милли мәдәни автономияларга ярдәм итәргә тиеш. Әле алар әлбәттә бара, кайдыр ярдәм итәләр, кайдыр ярдәм итмиләр. Ләкин менә безнең шушындый федераль җуарлыкта шушындый эшебез аларга да сигнал бурып тора, шушындый эшне оештырырга дигән. Быел әлбәттә безгә Татар федераль милли автономиясе бу юнәлештә акча чыгымнары бераз кимеде, чөнки федераль оешмалар күбрәк булдылар. Ләкин шуңа карамастан без әлбәттә берничә чара уздырачакбыз. Кирәк булса мин аны аннан соң әйтеп тә китә алам. Гомумән без федераль законга камилләштерү юнәлешендә моны гына карамыйбыз, бәлки ничек итеп милли мәдәни автономиялар, аларның авторитетын күтәрү юнәлешендә ничек итеп дәүләт оешмалары белән мөнәсәбәттә итәргә тиешләр, ничек итеп аларга игътибар булырга тиеш, аларның әйткән фикерләрен, аларның әйткән сүзләрен, аларның чараларын ничек итеп дәүләт органнары тормышка ашырырга тиеш. Һәм әлбәттә инде менә ниндидер буш булган оешмалар хасил булмас өчен бераз аларны гамәлгә куя торган оешмаларны да ныгыту юнәлешендә ничә җирле оешма булырга тиеш, региональ автономияны төзү өчен, федераль автономия булсын өчен ничә региональ автономияның булырга тиеш. Менә булар барсы да шулай аларны ныгытырга, анда 1-2-3 оешма белән генә без зур оешма дип сөйләп йөргән оешмалар да бар. Аларны да бераз эшкә теге тартырга, регионнарга чыгарга, халык белән эшләргә дигән фикерне әйтәм. Безнең менә федераль татар оешмасы иң зур автономияларның берсе. Без бүген көндә берләштерәбез 45 региондагы милли мәдәни автономияларны, шуның 38-е безнең региональ автономия статусында, 7-се җирле статуста, мисал өчен анда Калугада шәһәрдә генә безнең җирле оешма, башка районнарда кирәк дип тапмадылар. Ләкин ул җирле оешмаларда алар тагын башка районнардагы татарларны оештырып, инде берничә ел эчендә региональ автономия дәрәҗәсенә күтәреләләр. Безнең монда мисаллар күп, менә Краснодар шулай булды, күптән түгел генә башка оешмалар шулай хәрәкәтләнәләр. Шуңа күрә без соңгы елларда нык үсә торган, оеша торган, хәрәкәтләнә торган милли автономияларның берсе. Әлбәттә безгә игътибар да зур. Федераль үзәк тарафыннан безнең эшчәнлеккә алар безне кайбер очракта теге үрнәк итеп тә куялар. Чөнки безнең ничектер теге милли мәдәни автономия статусында читтә калып, безгә кермичә, анда теге бер-берсенә каршылык тудырып, андый безнең регионнар бүгенге көндә юк дип әйтәсем килә. Кызганычка каршы башка автономияларда, федераль автономияларда мондый хәлләр әле бар. Мин тагын сезгә бер санны әйтәсем килә, менә күптән түгел генә 20 ел нәтиҗәләре буенча халык фикерен анализ ясаганнар иде. Ничек итеп безнең регионнарда шушы милләт-ара мөнәсәбәтләр нинди хәлдә, ничек итеп кем бәяле дигән сорауга җавап бирергә тиешләр иде. Менә мин сезгә берничә кызыклы мисалны китерә алам. 17 регион яшел зонада дип әйттем минде. Бу 88%-тан артыграк алар безнең регионыбызда шушындый мөнәсәбәтләр, милләт-ара мөнәсәбәтләр әйбәт, без уңайлы бәялибез дип үзләрен фикерләрен әйткәннәр. Безнең Татарстанда шушы 17 югарыда торган регионнар арасында менә
Татарстан 89% халкыбызның, әйе, безнең республикабызда милләт-ара мөнәсәбәтләр без уңай бәялибез дигән фикерне әйткәннәр. Иң беренче урында 93% белән Чуваш республикасы тора. Күрәсез, күбрәк менә шушы югарыда Республика Калмыкия, Чечен республикасы, Башкортстан, Мордовия, Марий Эл, күбрәк милли республикалар. Бу күрсәтә инде шул ук вакытта менә күп милләтле булуга карамастан да барыбер анда тынычлык, дуслык сүрем итә. Бу минемчә мисал булырга тиеш башка милләт, шундый күп теге милли булмаган регионнарга да күрәсезме? Күпме генә милләт булуга карамастан да, ничегрәк анда халыклар күп телдә сөйләшмәсәләр, ничек итеп дуслык яши. Артта, менә арттагы фикерләрне әйтә алам, регионнарны да. Мисал өчен, иң артта Тверь 68%, Санкт-Петербург 68%, Мәскәү 70%, Кострома 72%, Ханты-Мансийск, Югра 72%, Свердловск 73%. Булар барсы да Кызыл зонада, Новгородская область, Сахалинская область, Камчатский край, Приморский край. Һәм инде соңгысы, без әлбәттә комитет эшендә дә күп кенә чаралар уздырдык. Сез беләсез, мин сезгә теге цифрларда, саннарда да әйтә алам. Безнең без һәр вакытта да безне регионнарны кызыксындырган, безнең милли оешмалар күтәргән темаларны карарга тырыштык. Тел мәсьәләсендә булсынмы ул, яки анда менә халык санын алу мәсьәләләренә күп кенә сораулар бар иде. Без бергәләп Росстат белән, башка оешмалар белән берничә түгәрәк стәл уздырдык, парламент укуларына кадәр уздырдык, бөтен кешегә аңлатып, ул ничек булачак, нәрсәгә багышланган, ничек итеп халык сан ару булачак, ничек итеп электрон формада булачак, ничек итеп кешенең милләтен билгеләшәкләр, кемнәр анда эшләячәкләр, буларга тәфсилләп барысында сөйләргә тырыштык. Регионнардан бөтен кешене чакырып, кемнең нинди авырткан сораулары бар, барысына да җавап бирергә. Тел мәсьәләсендә шулай берничә түгәрәк стәл уздырдык. Парламент укулар уздырып, Мәгариф министрлыгы, башка оешмаларны, һәм мин шушы анда карарлар чыгарып, шушы карарларны без тормышка ашыру юнәлешендә эшләп алып бардык. Мисал өчен шул ук без кабул иткән парламент укуларында телләр мәсьәләсендә дә Мәгариф министрлыгы безнең сүзне тыңлап, шушы туган телләрне өйрәнү, саклау концепциясын кабул итте. Федераль үзәктә Мәгариф министрлыгы һәм шушы концепцияны тормышка ашыру өчен юл картасын раслады. Бу бөтен регионнар өчен кагыла. Шулай ук башка күп кенә шушы юнәлештә каралган мәсьәләләргә игътибарны биреп, без алар белән инде даими рәвештә шушы аларны контрольгә алып, тормышка ашыру юнәлешендә эшләп киттек. Шулай ук әлбәттә безнең күп кенә чараларыбыз милләт-ара дуслыкка, милләт-ара мөнәсәбәтләрне ныгытуга юнәлдерелгән иде. Һәм инде әлбәттә кайбер күп кенә чаралар менә шушы безнең яшьләргә багышланган иде. Безнең зур игътибар, без аңлыйбыз, безгә яшьләрне оештырырга, яшьләрне аралаштырырга, яшьләрдә милләт-ара дуслык мөнәсәбәтен булдыру юнәлешендә чаралар күрергә дигән фикер белән эшләп, күп кенә үзебездә дә чаралар уздырдык Дәүләт Думасында, менә федераль агентство белән дә Машук, анда тагын башка, Золото Тюрков булды бездә, Казанда үзегез беләсез. Россия халыклары дигән форум, һәм башкалар, төрле башка оешмалар белән менә без бергә дигән бик Россия яшьләр союзының бик матур чарасы уза. Анапада мин һәр елында катнашам, төрле регионнардан яшьләр оешмалар, яшьләр, төрле халыклар, төрле милләтләр, яшьләр килеп, үзләренең проектларын күрсәтеп, үзләренең программаларын күрсәтеп, анда үзләренең традицияларын, культураларын күрсәтеп эшләр. Һәм инде соңгысы бездә федераль автономия, сез беләсез, күп кенә чаралар уздырабыз бергә. Яшьләр беренче чиратта, яшьләр министрлыгы белән, Идел яшьләр үзәге белән менә Ләйсән
белән эшләү бик нык күңелле иде, уңайлы иде дип әйтәм соң инде. Хәзер дә әлбәттә без темпларны кимәтмибез. Менә әле бу күптән түгел генә безнең балаларның сменасы бетте. Тел сменасы 170 бала 18 регионнан. Менә кызганычка каршы прессага да бик барырга ярамады. Башка, ләкин минем белән аралашырга мөмкинчелек табылды дип әйтәм соң инде. Мин һәр елны, менә ничә ел уздырабыз инде без аны, ул смен 10 елмы инде каядыр. Юк, тел сменалары. Мин 20 артык булдым мин, шулай булдым. Мин бер кайчанда аны теге һәр вакытта, һәр елны балалар белән һәр очрашып килдем. Һәр елны бер вакытта да калдырырга тырышмадым. Чөнки алар белән кызык, аларны аңларга кирәк, аларның балаларның теләкләрен, телне өйрәнергә, белергә кирәк. Менә быел да 1 сәгатьтән артык алар белән очрашып, аралашып, нык, мисал өчен, аларның сораулары да кызык, аларга аңлатырга да кирәк. Телнең әһәмиятен, телнең өйдә кайткач кызыксынырга кирәк икән. Һәм инде без шушындый лагерьлар, татар яшьләре көннәре безнең алда әле, татар яшьләренең лидерлары мәктәбе безнең үткәрәсе бар. Нәни балаларының лидерлары җыясыбыз бар. Тагын башка чаралар инде. Барсында без шушы рәвешчә җыеп, аларны, яшьләрне, балаларны шулай үзебезнең милләт эшенә тартырга тырышабыз. Безгә зурларга алмаш кирәк. Алмаш кына түгел инде, гомумән читтә яшәгән татарларга безнең бит эшебез шул бит инде игътибар. Без җәмәгать оешмасы бит, без ниндидер теге дәүләт оешмасы түгел, дәүләттән акча алып эшләмибез, ләкин менә үзебез табабыз мөмкинчелек безнең партнерлар, коллегалар белән бергә шундый чараларны уздырырга. Һәм әлбәттә инде үзебездән кулдан килгән кадәр аларга телне саклауда, өйрәнүдә ярдәм итү өчен төрле әсбаплар булдырырга. Аларга кыен, мәктәпләр юк. Булса да бик сирәк. Анда татар үзәкләре каршында гына укытулар мөмкинчелеге бар. Өйдә әти-әниләр бик сөйләшмиләр. Ләкин инде кызыксындыру өчен уйнау форматында менә Сабантуй дигән яңа өстәл уены чыгардык. Без инде аны бөтен шушы менә үзебезнең 45 регионга таратып бирдек. Бигрәк тә күп итеп инде Башкортстанга, Улянга татарлар күп яшәгән һәрбер мәктәпкә, һәрбер балалар бакчасына әйтә, зинһар җиткерегез шуларга. Монсы бер туган як дигән уен мысы форматында инде. Анда нәрсә менә булдыра алабыз, үз кулларым белән ясыйм, анда татар орнаменты мисал өчен. Бу менә әле соңгылары, мин сез беләсез, алдагылары милләт курчак театрларын, башкаларын таратып, bütün мәктәпләргә читтәге бөтенләй тараттык. Әлбәттә, бу Татарстанда юк. Безнең андый бурыч та юк Татарстанның эчендә таратырга дигән. Ләкин менә мин үземнең районнарга депутат буларак, без инде аларны таратырга тырышабыз дип әйтәсем килә. Менә 25 минут сезгә сөйләдем, барсын да әйтергә тырыштым. Җомгаклап тагын бер тапкыр әйтәсем килә. Без бергәләп партнерлар белән үзебезнең ул хөкүмәт булсынмы, ул администрация булсынмы, ул башка төрле җәмәгать оешмалары булсынмы, чынлап торып бу милләт-ара мөнәсәбәтләргә игътибар бер кашанда сүнергә тиеш түгел. Бу тема безнең илебездә системалы рәвешле, юнәлешле рәвештә һәр көнне алынып барылырга тиеш. Кая без беркемгә дә читтән булсынмы ул, үзебезнең ишебездә булсынмы ул, беркемгә дә шушы милләт-ара дуслыкны бозырга һәм аңа ниндидер теге зыян китертергә тиеш түгел без. Бу безнең байлыгыбыз, аны безгә сакларга кирәк һәм киләчәк буынга җиткергә кирәк. Әлбәттә, мондый дуслык бар мөмкин, бары тик һәрбер халык күрергә тиеш дәүләт тарафыннан. Ул булсын федераль үзәкме, ул региональ үзәкме, ул җирле үзидарәме, ул шушы аларның гореф-гадәтләрне, телне һәм башка мәсьәләләрне саклауда игътибарны күреп, белеп, тоеп яшәгән чиракта гына шулай ук без бу нәтиҗәгә килә алабыз. Бик зур рәхмәт, сезнең сорауларыгызга җавап бирергә әзер булса. Рәхмәт. Безне онлайн караучы коллегаларга тагы бер кат исләренә төшерәбез. Без WhatsApp номерында сорауларны кабул итәбез. Телефон номеры 8927 037 91 10. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз булса, рәхим итеп Татар-Информ.
Зилема Баракшина. Илдар абый менә сезнең Россия Дәүләт Думасында эшләвегезне беләбез. Имә һәм тел мәсьәләсенә дә кагылып үтәсе килә. Татар теленнән федераль дәүләт белем бирү стандартлары инде расландымы алар? Менә бу мәсьәлә буенча ничек? Безнең бүгенге көндә татар телен әдәбиятын укыту өчен стандартлар бар. Шул стандартлар буенча укыйбыз. Сүз бара bütün фәннәр буенча яңа стандартлар кабул итү буенча. Татар теле әдәбияты буенча гына түгел, рус теле буенча да, физика, химия буенча да, bütün фәннәр буенча яңа буын стандартлары әзерләнгән. Ләкин алар хәзергә кадәр әле һаман теге карыйлар төрле оешмаларда, төрле. Шуңа күрә аның әле чыкрые юк, бәлки ул көзгә үк пәйда булыр. Әлбәттә инде шуның нигезендә анда әлбәттә татар теле әдәбияты буенча да, туган телләр буенча да стандарт бар. Анда безнең бергәләп эшебез нәтиҗәсендә милли республикаларда дәүләт теле буларак та карала торган стандартлар күрсәтелгән. Ничек итеп аны кулланырга? Чөнки ул безнең бүгенге көндә законда бар республикаларда дәүләт теле буларак, туган теле буларак, менә шул татар теле. Ләкин аның стандарты да юк, аның укыту программасы да юк, аның китабы әсбабы да юк, дәүләт теле буларак. Шуңа күрә бу да анда каралган. Без уйлыйбыз, бу тема киләчәктә ниндидер аның ахыры булыр. Чөнки без инде үзебез уштә катнашып аларны әзерләүдә чыгардык. Икенчесен дә әйтер идем әле. Менә безнең бит инде күп кенә безнең 27% мәктәбебез укый татар телендә, укыту программалары закон тарафыннан бу каралган. Рәхим итегез, укыту программаларын мәктәп үзе раслый. Нинди укыту программасы? 3 сәгать татар теле, 3 сәгать туган телне өйрәнәбезме? 4 сәгатьме? 5 яки тулысынча укыту программасы татарчамы? Бу моны мәктәп үзе сайлап алып, үзе мәктәп билгели. Монда ата-ананың, тагын бер тапкыр әйтәм, ата-ананың катнашы юк. Нинди укыту программасын сайлап алыр икән дип. Монсы бер. Икенчесе, шушы сораулар бар иде безнең укыту китаплары буенча. Менә законлаштырылган ул безнең укыту китаплары, кайчан законлаштырылып бетелә? Чөнки ул законнар нигезендә шул ук татарча укый торган тәрҗемә ителгән китаплар федераль реестрда булырга тиеш мөстәкыйль укыту әсбабы булып. Ул әлегә безнең пособие буларак кына без аларны белән кулланабыз һәм укыту алып барабыз. Бүген көндә 38 шундый китап bütün фәннәр буенча. Безнең татар теле әдәбияты, теле һәм әдәбияты буенча bütün укыту китаплары, әсбаплары 1 класстан 11 класска кадәр барысы да реестрда бар, барысы да законлаштырылган. Сүз бара, тәрҗемә ителгән химия, биология, физика китаплары турында. Безнең шундый укыту программалары буенча укытучы мәктәпләр бар, сез аны беләсез. Бигрәк тә авыл җирендә бит инде ул. Шәһәрдә дә бар ул, Казанда да бар, Чаллыда да бар, башка шәһәрләрдә дә бар. Менә шул китаплар турында 38-е әзерләнеп реестрга кертергә кирәк дип министрлыкка тапшырылган. Исән сау булсак, быел тагын калган 50-сен дә аларны әзерләп, эшләп тапшырылачак һәм мин шанам, без бергәләп бу юнәлештә Мәгариф министрлыгы, без һәм Россия Мәгариф министрлыгы белән берлектә аларны инде раслатып федераль реестрга кертеп куйырбыз дигән. Без шундый менә эшкә җиттек. Аны күптән эшләргә кирәк инде, ләкин шушы эш белән алындык. Юл картасы төзелгән. Шанам, икенче укый елына безнең бурыч bütün китапларны реестрга кертеп законлаштырып бетергә, моның буенча безгә сүз булырга тиеш түгел. Шуңа күрә шушындый эш эшләнә алып барыла дип әйтәсем килә. Микрофон. Ничек белмәсен инде, Мәгариф министрлыгы эшләй бит инде аны. Мин бит эшләмим китапларны. Кем әйтте аны? Нәрсә кагылды безнең кире тапшырылгач? Конкрет менә. Тарихларыбызны кире кагалар бит инде. Ничек тарихларны кире кагалар инде? Без бит тарихны кире тарихларны кире какмыйлар. Насип әйтәм сиңа инде. Безнең тагын бер тапкыр әйтәм. Bütün туган тел әдәбияты һәм тарихы буенча bütün китапларыбыз федераль реестрда бар. Ул әлбәттә менә безнең 24
тел буенча безнең бөтен гомумән илебездә укыту алып барыла. Шуның менә 17 тел буенча туган тел һәм әдәбият китаплары федераль реестрда бар. Тулысынча 1 класстан 11 класска да безнең татарларныкы бар. Һәм тагын беренче халыкныкы бар, калганнарның я башлангычка, я 9 класска кадәр алар да эшлиләр, хәрәкәтләнәләр. Һәр елны берничә тел буенча туган телләр буенча федераль реестрга китаплар керә бара дип әйтәсем килә. Шуңа күрә менә бу юнәлештә Мәгариф министрлыгы белән без хәрәкәтләнәбез. Әйткәнчә, ул тәрҗемә ителгән китаплар да безнең законлаштырылып бетер дигән фикерне әйтәм. Химия, биология, физика, тарих, анда һәм башкалар, алар барсы да комиссиягә тапшырылган һәм алга таба хәрәкәтләнәчәкбез. Тагын сораулар? Илдар Яковлевич, шундый сорау менә федераль автономия составында бүгенге көндә 45 региональ татар автономиясы бар дидегез. Аларның топ 5-ин атый аласызмы? Иң менә шәпләре өчен дә кайсы төбәкләр федераль автономиягә кергән иң шәп татар оешмасы? Алар нык төрле. Чөнки төрле мөмкинчелекләр, каядыр татарлар бик күп, һәм инде күптән оешкан оешмалар, менә шул ук Ульянда актившілер индалар 90-чы еллардан бирле ук оешкан оешма һәм аларның менә мисал өчен хәтта без бергәләп татар үзәгедә оештырдыганда сез беләсез дәүләт хисабына Ульян өлкәсе бюджеты аркылы финансланып бик матур татар үзәге бар. Һәм алар бик актив эшлиләр. Ульянны әйтә алам мин. Шулай ук менә безнең Удмурт оешмасы бик актив эшли. Рәмзия Мәскәү оешмасы бик актив эшли. Безнең анда татар үзәге бар. Марида актив эшлиләр. Безнең анда татар үзәге бар. Шулай ук автономия гына түгел, татар үзәге. Шулай ук республика бюджетында утыра. Новосибирск оешмасы актив эшли. Анда да шулай безнең татар үзәге бар. Шулай ук шәһәр бюджетында безнең мөмкинчелек туданы шунда штатлары утыртып кую. Төмән оешмасы актив эшли. Анда да шулай 2 татар үзәге бар. Тобольскида һәм Төмәннең үзендә зур татар мәктәбе бар. Әлбәттә инде бу безнең татар оешмасына ярдәм аларның эшләвендә дип әйтәсем килә. Менә Рязань өлкәсе чиста Рус өлкәсе дип әйттемсең инде, бигрәк тә Касимовда яшәгән татарлар актив хәрәкәтләнәләр. Менә тагын бик күп дистәләгән саный алам. Шулай ук безнең менә анда Самарада актив хәрәкәтләнәләр. Пермдә эшлиләр татар оешмалар, Башкортстанда татар оешмалары бихисап күп чаралар уздыралар. Гомумән, ничектер кемнедер начар эш дип әйтәсем килми, чөнки бары бит җәмәгать оешмалар. Алар беркем дә буш өчен акча да алмый, хезмәт хакы да алмый. Күп чиракта инде менә шул грамота, тагын нәрсә инде. Конгресс ярдәме белән медаль һәм башкасы. Сез санап киткән менә шу төбәкләрнең һәр кайсында диярлек татар үзәкләре бар. Якын арада тагын кайсы төбәкләрдә татар үзәге ачу планлаштырыла? Әлбәттә, менә шушындый татар үзәкләренең булуы ул нык ярдәм итә эшчәнлектә, чөнки гел җәмәгать оешмасы белән генә эшләү нык авыр инде ул. Чөнки татар үзәгендә штатлар да бар, ресурслар да бар, аларга игътибар да бар, чаралар уздырырга да мөмкинчелек бар. Менә мин әйтеп киттем инде, безнең Марида, Ульянда, Новосибирскида, Төмәндә шушындый татар үзәкләре бар. Безнең Мәскәүдә татар үзәге шундый бар. Хәзер бу юнәлештә хәрәкәтләнәләр. Санкт-Петербург хәрәкәтләнә бу юнәлештә. Тагын бу юнәлештә Чиләбе хәрәкәтләнә бу юнәлештә. Татар үзәген булдыру буенча тагын кемнәр әлмиләшә безнең анда?
Оренбург игътибар итә. Гомумән, аларга җәмәгать оешмалары аңлыйлар. Без бит инде семинарлар уздырып, аларны күрсәтеп кайттык. Ничек итеп марилар эшли, ничек итеп анда Новосибирск эшли, татар үзәкләре. Аларга әлбәттә кызыклы, алар әлбәттә телиләр, барсы да шушындый үзәкләрнең булуын. Каядыр регион җитәкчеләре тарафыннан игътибар бар, каядыр юк. Игътибар анда, ләкин без тырышабыз инде менә мөмкин кадәр шушындый үзәкләрнең булуына этәргеч ясарга. Ул балалар белән, яшьләр белән эшләгәндә дә мөмкинчелек турды. Кайбер безнең регионнар актив рәвештә кулланалар, анда дуслык йортлары бар. Менә шул ук Удмуртиядә дуслык йорты бар. Шуларның мөмкинчелек, аларның үзләренең анда бүлмәләре бар, үзләренең теге мөмкинчелекләре бар. Шушы йортта чаралар уздырырга, аларга ярдәм итәләр, шушындый чараларны, татар чараларын уздырырга мисал өчен. Бу да шундый ук ярдәм дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы, хөрмәтле коллегалар? Булмаган очракта бик зур рәхмәт. Хәерле имин көннәр барчагызга да. Хәерле эш көннәре. Рәхмәт барыгызга.